Сен бит инде яз көне безнең юл транспорт һәлакәтенә эләктең, әйме? Ничегрәк үзеңне хис итәсең һәм тынычланып бетә алдыңмы инде? Бер ай үткәч тә ничектер теге кыен булып тора иде, чөнки минем гаеп өчен 64 яшьлек апа безнең бик күп теге травмалар кичерде. Шуңа күрә әлбәттә инде ул теге йөрәккә бәрә торган әйбер. Мин үземне гаепле итеп беләм, әмма дә ләкин менә 5 минут сайын әллә нинди икенче номерлардан шылтыратып, син мондый, анда шул хәтле оскорблениялар, угрозалар килгәч, Травля дигән травля булды. Ни өчен? Чөнки менә шул безнең ир апаның кызы, мин анда письма калдырган идем бит инде, минем белән элемтәгә керәлсеннәр өчен. Шул и үземнең телефонның, шуны социаль шелтәләргә куйганнар да инде, минем телефон номер бөтен теге Башкортстанга таралган инде. Кулдан килгәнчә без инде ярдәм иттек, әлбәттә. Ул теге менә Гөлнас молодец дип әйтсеннәр өчен түгел, бу нормаль әйбер, шулай булырга тиеш. Әмма дә ләкин менә әле ир апа безнең постельдә гына ята. Урында гына. Но врачлар белән без инде теге гел элемтәдә аякка басарга тиеш дигән өметтә калабыз. Менә шундый вакытта син бит инде әйттең, травлядә булдың дип, төрле фикерләр дә булды. Син бит инде халык белә торган, ярата торган артист. Кем иң беренче булып сиңа ярдәм кулы сузды? Алар бик күп булды, дөресен генә әйткәндә. Менә безнең артистларыбыз арасында да бит уголовный дело булды. Фирдус абый инде аны белгәч, тиз арада адвокатлар белән ярдәм итте. Менә шул адвокат яхшы дип Иркә язды, Зөлфирәләр яздылар, бик күп артистлар язды, дөресен генә әйткәндә. Теге көтмәгән артистлар, уйламаган, менә дус булып йөргән артистлар ишектер теге читтәрәк торып калдылар. Давлян белән, без аның белән теге гел бергә, гел теге жатташ дуслар булып яшәдек. Әмма дә ләкин ул теге хәлне дә белмәде, ничектер шулай. Ул әйбер төрле кеше белән булырга мөмкин. Миндә булмас диергә ярамый бер кашанда. Бүген көндә аралашасызмы? Юк. Демәк, башка аралашкандай эшләргә белмим. Биючеләр ни хәлләрдә? Биючеләр берсе минем җәрәхәтләнде. Ул инде Бәләбәйдә бер ай ятты больницада. Аның перелом крестца булды. Ул да инде судка бирде. Гөлнас, син бит инде үз автомобилеңдә идең, үзең рульдә идең. Бүгенге көндә машинага утырырга курыкмыйсыңмы? Мин йөртәм, мәдәләкин мин теге трассага чыкмыйм. Монда шәһәр буйлап йөрергә мөмкинмен, трассага мин бүтән бер кашан утырмыйм, юк.